Калә алейһиссалату вәссәлам, Әгъҗәзун наси мән гаҗәзә ганид-дуа, вә әбхалун наси мән бәхилә биссәлам. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Кешеләр арасыннан иң көчсезләре булып дога да кыла алмаучылар, ә иң сараннары булып башка кешеләрне сәламләгәндә саранлык кылучылар исәпләнә, диде. Һәм монда бик мөһим мәсьәлә, Бу дога мәсьәләсе. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук башка хәдисендә әйтте, дога ул гыйбадәтнең асылы диде. Кеше күпме күбрәк Аллаһка дога белән мөрәҗәгать итә, дога белән эндәшә, бу аның йөрәгенең Аллаһ белән бәйләнешен күрсәтә. Һәм шулай ук киресенчә, доганың әз булуы бу аның Аллаһ белән бәйләнешенең дәгыйф икәнен күрсәтә. Тикшереп карыйк үзебезне. Күпме без догада? Күпме без Аллаһ белән сөйләшәбез? Күпме без хаҗәтләребезне сорап Аллаһка мөрәҗәгать итәбез? Күпме без Аллаһка ялварабыз? Аллаһка якынаям дисәң, Аллаһ белән йөрәгеңнең бәйләнешен ныгытам дисәң, күбрәк догада бул. Әлбәттә инде беренче пәйгамбәребез өйрәткән догалар. Пәйгамбәребез әйткән урында, пәйгамбәребез әйткән вакытта, төннең өченче өлеше булсынмы ул, азан белән камәт арасы булсынмы ул, Я инде сәфәргә чыкканда, сәфәр вакытында, авырлыклар килгәндә, шатлыклар килгәндә, инде булмаса пәйгамбәребез өйрәткән догаларны белмәсәң, үз сүзең белән эндәш Аллаһка. Үз сүзең белән дога кыл. Сөйлә Аллаһка зарларыңны. Сора Аллаһтан. Һәм бу синең догаңда булуың синең йөрәгеңне Аллаһка якынайта, бәйләнешне ныгыта. Хәтта юлда барганда да Аллаһка дога кыл. Сөйләш Аллаһ белән, зарларыңны сөйлә. Шатлыгыңны сөйлә. Әгәр пәйгамбәребезнең сахабәләрен алсак, алар хәтта бәләкәй генә йомышлары булса да догада булганнар. Хәтта аяк киеменең бавы өзелсә дә, алар инде Аллаһка дога кылганнар. Ягъни Аллаһтан шушы шушы кыенсызлыкны җиңеләйтүне сораганнар. Һәм инде шуңа күрә Аллаһка якынаясыбыз килсә, күбрәк догада булыйк.